Дуслар, бу кул эшен ясау өчен безгә әзер калыплар, гади карандаш, кайчы, җилем, ак кагаз бите, кызыл төсле кагаз һәм яшел катырга кирәк булачак. Иң элек без кызыл төстәге төсле кагазны алабыз һәм зур ләлә чәчәге калыбын гади карандаш ярдәмендә аның өстенә йөртеп чыгабыз. Төсле кагазны без күрсәткәнчә урталай бөгәбез һәм ләлә чәчәген кисә башлыйбыз. Дуслар, болай итеп эшләгәндә безнең бер кисүдә 2 ләлә чәчәге килеп чыгар һәм алар бер тигез булыр. Дуслар, хәзер калыплар арасыннан яфракны табабыз һәм аны да ак кагаз битенә куеп, өстеннән гади карандаш белән йөртеп чыгабыз. Кагазыбызны 4кә бөклибез һәм кисәбез. Карагыз, безнең бер кисүдә 4 яфрак барлыкка килә. Кисәргә авыр булса, кагаз битен 4кә түгел, 2гә генә бөгеп эшләргә мөмкин. Бу очракта сезгә 2 тапкыр кисеп алырга кирәк булачак. Ә безнең бер кисүдә 4 төрле яфрак килеп чыкты. Калыплар арасыннан кечкенә ләлә чәчәген алабыз һәм эшебезне кабатлыйбыз. Ак кагазга аның рәсемен төшерәбез һәм кагазны 2гә бүлеп, калыпны кисеп алабыз. Дуслар, безнең калыпларыбыз әзер. Аларны яшел төстәге картонга, катыргыга ябыштырасы гына калды. Әйдәгез, моны эшләр алдыннан Татарстан Республикасының дәүләт гимнын тыңлап китик. Ул Салаватиклар һәм Гөлназ Гафурова башкаруында яңгыраячак.
Дуслар, менә шундый матур һәм биек җыр яңгырады, ә без дәвам итәбез. Яшел катыргыны алып, калыпларыбызны аның өстенә тезәбез. Безгә матур бизәк ясарга кирәк. Без сезгә бу бизәкнең бер үрнәген генә күрсәтәбез. Сез исә үзегезгә ошаганын шулай ук сайлап ала аласыз. Җилем карандашка да чират җитте. Аның ярдәмендә әзер илгеләребезне яшел катыргыга ябыштырабыз. Дуслар, сез дә бездән калышмагыз. Безнең арттан кабатлабыз.